вообще слов не представляет, чем Родина, Ватан. Kırsak da biz türlü şiirlerde, biz yaşayırız dostluk ilinde. Siyaşarız türlü dillerde, anlaşarız dostluk dilinde. Дружба народов не просто слова, дружба народов навеки жива. Дружба народов, счастливые дети, голос на ниве и сила в расцвете. Dost yaşarga kirek, şiir yüzünde, dostlar kirek, her kişiге. Dostluk olsa, yaşar da gönülle, umay bula, her bir işinde. Oğlanlarım onu ya para alıp biter, ya dayan biter. Ama hınar ağım sudur, ışanışlı devlettir. Hınar yesin, boylığın yubatsa da koyganımız. Ey oğul, sen de şuna hınar ile bilimli ol, terbiyeli ol, yeme. Koymamayı bilesizmi? Bilim alın bizning maqsadimiz. Bilimliler yorar yollarını, bilimliga qarab tengdash qilib, zo'r bilimga sig'ib qo'llarni. Zo'r da'volarga minib imkoniyatlar bizga berilgan. Bilim olib ayda, bilim olib cheksiz xizmat ham tengdirgan. Hey, büyük dürüst olar, büyük dürüst. Bilim bu turmuşun en zor bölegi. Eğer sen bilimliyken, demeksin bəxtli. Demeksin en bay kişi. Bugün bayram büyük kumilli, bugün bizde tantana. Sizden siznin, bizden, ortak hizmet başlana. жылдың 1 сентябрьнен үз күшіне кіре тұрған тәрбиенің жаңа программалары
нәкъ шушы сыйфатларны үстерүгә юнәлдерелгән. Әлбәттә, хис кичерешләр нәтиҗәне белгәннән соң әйтеп бетергесез. Туган матур, саф татарча шигырь сөйләтте. Укытучы, аның дәресләре туган мәктәп мәңге хәтердә. Тәүге дәресемне күрер өчен кайтыр идем очып хәзердә. Һәм башка юнәлешләрне карасак та, чынлап та мәгариф системасы алдынгы урыннарда тора. Менә бүгенге чыгыштан караганда, инде Сабаны карасак, ул чыгыш белән гомумән дә караганда, Саба районында мәгариф системасы менә шул бердәм дәүләт имтиханын алсак та, рус теленнән булсынмы, математикадан булсынмы, ул безнең республика нәтиҗәләреннән югарырак тора. Һәм инде югары баллар, 80-дән югары булганнар, алар да сезнең районында күбрәк. Шуңа күрә бу сезнең уңышыгыз. Бу безнең укытучыларның уңышы, мәктәп җитәкчеләренең уңышы, билгеле инде район җитәкчеләренең дә уңышы булып тора. Шуңа күрә сезгә афарин дип кенә әйтәсе кала. Беләсез, 3нче ел рәттән Россия министрлыгы, Минпросвещение России бездә мониторинглар үткәрә. Ул 3 төрле мониторинг дип атала. Беренче мониторинг булса безнең ОГЭ, ЕГЭ, олимпиадалар булсынмы, объективно үткәрәбезме юкмы дисәк, икенчесе безнең аның сводный дип атала, өченчесе механизмы управления качеством дип аталган да бар. Бүгенге көндә димәк, беренчедән укытучының ни дәрәҗәдә сыйфатлы эшләве булса, икенче яктан бүгенге көндә җитәкчеләрнең, беренче чиратта мәктәп җитәкчеләре була, муниципалитеттагы җитәкчеләрне, региондагы җитәкчеләрне, аларның бүгенге көндә ни дәрәҗәдә мәгариф системасы белән идарә итүләре турындагы мониторинг, ансы буенча да һәрбер регионга үзенә урын куела, ни дәрәҗәдә без сыйфатны күтәрү буенча җитәкчеләр ни дәрәҗәдә эшне алып барабыз. Дөреслекне сөйләр өчен күп көч кирәк. Күп көч кирәк бер аягылгач торыр өчен. Кабат ситеп кырыр өчен, кырыс язмыш җилләренә каршы басып торыр өчен күп көч кирәк. Күп көч кирәк йөрәгенә каршы басып барып, акыл белән эш итәргә. Шишелмәслек тиенне дә сабыр гына бер сүтәргә күп көч кирәк. Күп көч кирәк бер гаепсез рәнҗетсәләр, көчсез дип имсетсәләр. Көчле булып калу өчен, һаман алга бару өчен күп көч кирәк. Күп көч кирәк көчле булып калу өчен, һаман алга бару өчен, дөрес юллар табу өчен, гаебеңне таныр өчен. Бу тормышта яши ала алу өчен күп көч кирәк. Күп көч кирәк, күп көч кирәк. Бу шигырь юлларын минем якташым Арча районында балалар бакчасында тәрбияче булып эшләүче Гөлара Шәрипова язган. Миңа калса, безнең һәрберебезгә дә күп көч кирәк. Көч булмаган, көч тотмыйча гына бер нәрсә дә булмый. Чыгыш ясаучыларның фикерләрен кабатламыйча, мин аерым берничә мәсьәләгә тукталып үтәсем килә. Беренчесе, әлбәттә, ул белемнең сыйфатын күтәрү мәсьәләсе һәм аның белән бәйле рәвештә тагын ул инде цифрлы трансформациялау мәсьәләсе, стандартларга туры китереп бүгенге көндәге эшебезне оештыру һәм башкалар. Бу уңайдан, әлбәттә, мин сезнең район мәгариф оешмаларының һәм мәгариф хезмәткәрләренең бик югары дәрәҗәдә эшләвен билгеләп үтәсем килә. Ләкин һичшиксез тукталып калырга ярамый. Без алга барырга тиешбез. Бу уңайдан Илфат Ватович белән һәм кайбер мәктәп директорлары белән без инде сөйләшүләр алып барабыз, очраштык. Һәм киләчәктә миңа калса яңа дистанцион технологияларны кулланып, безнең хезмәттәшлегебезне тагын да киңәйтергә кирәктер. Күргәзмә белән танышканда Рәис Нургалиевич миңа калса бик кызыклы һәм үзенчәлекле тәкъдим кертте. Эшне, хезмәттәшлекне балалар бакчаларыннан башлау турында. Безнең бүгенге көндә
әлі bir yönelişte işlevişi kadrolarımız var. Men kalsay kadrolar için biz bu yönelişte işle bilişirler işlep, şundan başlap jibeririz. Şu stиральный машина, o bilan jurnalimizda kuchlaymiz. Şu mashinaga o'tirdi, telefonni sizda ko'z oldidan keltirmaymiz. Birimizda qoyadir borib bilet olmaymiz, butun registratsionni даже hali aeroportga kirgandan so'ng shirab turib netib turasi kelmay, telefondan qo'yib tizgina распечатка yasasa, ansa bitta qadrini telefondan qo'yib olamiz. Kelajak mana bu kunlar bizning akşam to'lov kartochka bilan u kelajakdan sabita или лицевой или полный qabul. Biz искусственный intellektga o'zimiz hazır tu'l. Hazırlığında yok. Bu yönünde ne? Ana bu şakası yok yani şu vakit aynakan tabi alıp benim de sizge ministerlikte yanına manımız net direkt isteme bilen искусственный intellektga o'qituvchilarni ham bolalarni o'qita boshlash kerak. Biz ortda qolamiz, yetishmaymiz. Bağlaşaptın güzel izgir Erterimde benim bugünde Olmadıdır şeşek beylemler Kilgen kine ömrüne Bağıralı mektebi yollarıma Alıp baykan yine oylarım Bu kaduşu alma Uzken